Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Сез очрашу урыны Казан тапшыруын карыйсыз. Бүген бездә кунакта Австралиядән килгән милләттәшебез Кафия ханым Шанышева. Исәнмесез, Кафия ханым. Исәнмесез. Сезне Казанда күрүебезгә без бик шатбыз. Әйдә, башта тамашачыларыбызга әйтеп китик инде. Австралиядән кадәр сезне Казанга нинди җилләр ташлады, ничек килеп эләктегез безгә? Инде безгә бик ничектер авыр булды, чөнки 24 сәгатьнең эчендә без килдек ушында Казанга, шу Мәскәү аркылы. Бик узун жол булды, чөнки балалар белән килдек. Уларга бераз ничектер авыр булды жоллары. Сезнең белән ничә бала килде? Без белән 5 бала килде, сәләткә катнашырга. Аха. Алар сәләт лагерында ял итәчәк. Шулай бит аңлаганча? Шулай. Кафия ханым, әйтегез әле, сез Австралиядә яшәүче милләттәшләребез сәләт лагере хакында кайдан ишеттегез, кайдан белдегез һәм ни өчен анда килергә булдыгыз? Элекке ел безнең ничектер туган иптәшем бар, ул барган иде, Хафиза белән Фәүзия, улар барып Раушанга катнашканнар. Лагерне шу вакытта бик яратып, улар бик башка кызларга, башка балаларга әйткән барырга дип. Бу тапкыр форсат булган иде, шуган шуларга сәләт булат дип әйткән булган икән, без балаларны ойладык, бәлки бу елда безнең башка балаларны катнашырга уйлаган идек. Әйтегез әле, Австралиядә яшәүче милләттәшләребезнең татарларның балалары туган телебезне беләләрме? Менә бу нәкъ лагерга килгән балаларда. Инде без тырышабыз инде телләремезне унутмас өчен, чөнки безнең дәваниләрдә баштан теләгән иде, балаларны телне унутмас өчен. Без Австралиягә килсәк тә, без үзебезнең гурып-гадәтләрне, телебезне, динебезне унутмас өчен. Шуңа күрә без ничек булса да, без балаларыбызга өйгә кайтканда татарча телне обязательно өйрәнергә без телибез инде. Әлбәттә без инде инглиш телне без балалар күбрәк эшләтә, чөнки улар җиңелрәк. Ама без күбрәк аралашалар. Шуңа күрә өйгә кайтканда без үзебез әтиәниләр тырышабыз шу татарчаны унутмас өчен. Татарча китаплар уку балалар белән, татарча әкиятләр өйрәнү, татарча җырларны тыңлау, татарча тапшыруларны карау мөмкинлеге бармы сездә? Biz özümüz tatar məktəbimiz var. O tatar məktəbimizni başta mənim əniyim açqan idi 81-ci ildə. Şundan keyin biz balalarına şu tatarca jırlarını, tilini oqurğa, yazarğa, şiirlərini bilərgə, şunu həmməsini öyrətəmiz. İndi hazırga xətli tatar məktəbimiz var. Yekşənbə gün 2 saat bolsa da, 2 saatin içində balaların neçikdir tatarını, tilini öyrənərgə, hərflərini tanırğa, ondan soң şu şiirlərini öyrənərgə biz tırışamız indi. Менә бу татар теле дәресләрен кемнәр укыта? Бармы укытучыларыгыз? Biz инде хәзер күбрәк без әтиәне өйрәтәбез. Элекке вакытында башка безнең кешеләр килеп булат, имам кебек килеп безгә булыштылар. Инде хәзер якында өзебез күбрәк өзебез өйрәтәбез. Без монда әтиәне бар, Гүзәл дигән, аннан соң Сәйдә дигән, улар күбрәк өйрәтә. Без башка әтиәннәр бергә ярдәм итәргә тырышабыз. Кафия ханым, сез үзегез дә татар телендә матур сөйләшәсез. Телебезне онытмагансыз. Сез Австралиядә туганны, башка җирдән күчеп киткәнме, үзегез белән дә таныштырып китсәгез иде. Кичкенә вакытымда без Кытайда туылган идем, Үрümçi шәһәрендән. Ул вакытында без туганнар белән бергәләшеп 81-нче елда без Австралиягә килдек. Ама мен ул вакытта кичкенә идем, шуңа күрә мен үзем Австралиянең гурып-гадәтен, телене без күп тиз өйрәнеп киттек. Ама без әнийләрimiz безнең дәвәтиләр әммәс тырышты безне унутмас өчен, шуңа күрә без шудан калган безнең телләрimiz. Балаларга, киләчәк буынга менә шушы гырыф-гадәтләребез дидегез. Гырыф-гадәтләрне тапшыру өчен нинди чаралар, нинди бәйрәмнәр оештырасыз? Biz indi күбрәк һәр вакытта иң беренче без үзем Сабантайлар бар, безнеңке, аннан соң Габдулла Тукай кичәсен үткәзәбез, аннан соң без күбрәк динне уйлыйбыз, чөнки гаетне үткәзәбез, гает бәйрәмнәрне үткәзәбез, ифтарлар үткәзәбез. Бу елда без балалар бергә ифтар үткәздек, аннан соң без якында киткән алдында без гает чәй үткәздек туганнар белән. Балалар үзләрдә шигырьләр белән әйттеләр, без апаларда, без яшь кызларда җырларлар, шуңа күрә без бер матур бер кичә үткәздек инде. Австралиядә белүемчә 300 татар яши. Менә шушы татарлар арасында татар гаиләләре барлыкка килсен өчен, кызлар үзләренә татар егетен, егетләр үзләренә татар кызын сайласын өчен ниндидер чаралар үткәреләме, таныштыру, менә шушындый нәрсәләр?
Инде бар инде безнеке, безнең хәзер яшьләрнең без күп малалар татар кызларга өйләнде, Казан кызларга. Кызларда мен инде хәзер без берничә Казанда өйләнде инде. Әлбәттә безнең иң беренче телimiz, беренчесе шу татар булсын дип телimiz инде. Ama инде Аллага тапшырамыз, инде ничектер хәерлесе шул кем булса насип итсен дип. Инде мәхәббәт эшенә машалла булмый. Әлбәттә. Шул инде. Менә безнең Казанга килгәч, сез ялгышмасам Казанда беренче тапкыр түгел бит? Юк. Соңгы тапкыр кайчан булган идегез? Башта шуны сорыйм. Соңгы тапкыр элекке елдык инде. Без FIFA белән килгән туганнарны күрәргә. Элекке ел мин ике кызымны алып килдем, чөнки улар укан кызым Зилә ул монда Казан туып үскән. Шу вакытта 3 ай вакытында без киткән идек. Ул кайтмаган. Шуңа күрә беренче тапкыр кайтты. 15 яшында. Мине икенче кызым Латифа ул Казанны кичкенә вакытта килгән иде, әмма истә юк. Шуңа күрә бу тапкыр килеп, дәвәтисене, аныкын туганнар, апаларны, абыйларны күрсәткәләр килгән идек. Казанга килгәч нинди хисләр барлыкка килә, нинди кичерешләр барлыкка килә? Инде әлбәттә бу безнең әти бабаның өе. Без өйгә кайткан кебек буламыз. Шуңа күрә без кандай Казанга килсәк тә, без өймиз кайтып, ничектер эш нәрсәгә кайтмыймыз да, күреп китәмез. Шуңа күрә һәр вакыт җөрәгебездә кала. Күңелне тынычландырып шулай бит. Әлбәттә. Безнең Казан халкына, шулай ук бөтен дөньяда яшәүче татарларга сезнең нинди теләкләрегез бар? Теләкләребез инде әлбәттә иң мөһиме телебезне югалтмыйк. Чөнки безнең ничектер без кем булсак, без татармыз. Шуңа күрә татарны иң белдерән нәрсә тел. Шу иң мөһим мин теләйтем нәрсәм инде һәр кайда нинди шәһәрдә, нинди җирдә яшәсә дә телне унытмаслык кирәк. Аннан соң әлбәттә динемезне унытмаслык кирәк. Шуңа күрә иң мөһиме. Мин инде теләймен иң мөһиме шул икәүне һәр вакытта буларга насип итсен. Бик зур рәхмәт сезгә. Безнең бүгенге әңгәмәбездә катнашып, Австралиядәге милләттәшләребез хакында менә шушы мәгълүматларны җиткергән өчен, инде сез сөйләгәндә ничектер сезнең андагы яшәешегезне күргән кебек тә булабыз, бит. Аралашып яшәргә язсын, Казанга кабат-кабат килергә язсын. Инде балалар сәләттә, рәхәтләнеп ял итеп, туган телебездә аралашып, матур уй кичерешләр алып китергә язсын. Рәхмәт сезгә бик зур. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез очрашу урыны Казан тапшыруын карадыгыз. Бүген безнең кунагыбыз Австралиядән килгән милләттәшебез Кафия ханым Шанышева иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.